Подвалдан килгән төтен исе әле дә бетмәгән. Биредә эшләүчеләрнең бар сөйләшүе дә шул янгын темасына барып тоташа. Барысы да төнге сагат 2ләр тирәсендә башлана. Беренче фатирда яшәүчеләр төнлә төтен исенә уянып китә. Вакыйга урынына тиз арада килеп җиткән янгын хезмәткәрләре халыкны эвакуациялый башлай. Янгынның төнлә килеп чыгуы хәлне тагында катлауландыра. Сәгать 2дә җиклап ята идем. Тәрәзәң шыкылдаттылар да шуннан тордым. Нашымшық белән апшылып киттеләр, үземне күршеләр. Бөтен үз шунда чыгып бастык. Пожар сүндергәннәрен карап тордык. Документларны да алырга өлгермәдек, койкак чыгып киттек. Утның подвалдан чыкканы ачыклана. 125-нче янгын части белән бер рәттән ут белән көрәшкә 73-нче янгын части да җәлеп ителә. Шунда ук тиз арада ашыгыч ярдәм, электр газ службалары, участок уполномоченный да килеп җитә. Biz kelgende подвалдан бик каты төтен килә иде һәм бик температура иде. Только шушы специальный противогазлар киеп, 73-нче һәм 125-нче яңгы частьнең личный составы белән шушы янгынны сүндереп устранять итеп причиналарны. Подвал үзе бикле булган, әмма кемнәрдер аны ватып эшкә үткәннәр. Тәмәке тартудан яисә ут белән башкача саксыз эш итүдән ондагы төзелеш калдыкларына ут капкан. Бу ишекләрне без гел бикләп торабыз, подвал ишекләрен. Шушыны батып ачалар. Шушы сарайлар безнең монда ясаган сарайлар, элеккеге сарайларын. Һаман сүтеп шушыны ыргытмыйлар. Менә мин бер үтенешем бар халыкка. Kimlerinin подвалда сарайлары бар, агачтан, тактадан жасаган сарайлары, сүтеп ыргытсыннар иде. Ул бит без шушының белән шушы ис чыгып, кешеләр исереп үләргә мөмкин. Шушы булмасын өчен хәзер безнең пожарный частьтан безгә предписание килде. Шушларны сүтеп барабыз хару. Ну, без үзебез кеш белән генә сүтеп белгерә алмыйбыз. Халыктан сорар идем мин. Кемнәрнең шушы сарайлары бар, битәннәрнең тормышына куркынычлык жаналган әйберләрне алсыннар иде. Межрайонный отдел надзорной деятельности сообщает, что районара күзәтчелек эшчәнлеге тарафыннан быел торак 2015 операциясе үткәрелә. Аның барышында күп фатирлы йортлар подъездлары һәм подвалларында законсыз рәвештә төзелгән хуҗалык корылмалары тикшерелә. Әлеге фактлар ачыкланса, аның хуҗасына административ штраф салына. Янгынга каршы аерым режим чорында штрафлар 2лә тарта. Шашын урамның әлеге 27-нче йортында 33 фатир бар. Һәр берсендә 2-3 кеше яши дип исәпләсәк тә, йөзләп кеше булачак. Ярый әле халыкның уяулыгы, янгын сүндерүчеләрнең оперативлыгы һәм башка службаларның килешләү нәтиҗәсендә ялкынга артык үрләргә юл куелмады. Югыйсә хәлнең бик аянычлы бетүе бар иде.